Яшьләр сертификат тапшыру үзенең эшен дәвам итә һәм инде без сезнең белән бергәләшеп Яшьләр сараеның фойесына чыктык. Татар җыры безнең Уфада бүген 25 еллык юбилеен каршылый һәм тамашачылар бу юбилей турында нинди фикердә икән? Матур көчле концерт. Ошый. Татар җыры бик шәп, миңа бик ошый. Зур рәхмәт. Оештырган кешеләр өчен бик матур концерт. От души всем рекомендую. Миңа бик ошый концерт. Беренче мәртәбә мин шундый грандиозный концертта. Миңа нык ошаны. Миңа да ошый. Бик прямо биргә торырга уялам гына. Биргә менә хотелось бы еще. Очень матур. Татар җыры, котлыйбыз сине. Җилләренә Татар җыры фестивале гөрләп дәвам итә. Үзебезнең Уфа каласында һәм инде хәзер инде котлап та китәсем килә. Үзебезнең Башкортстанның атказанган артисты Гөлназ Асаева шоуга китерде әле залны. Гөлназ, сәлам, хәерле кичләр сиңа. Хәерле кичләр, Роза апа, хәерле кичләр. Шушы лаеклы исемең белән дә котлыйсым килә. Син чынлап та моңа күптәннән алайык. Ничә яшьтән син сәхнәдә, Гөлназ? 7 яшьтән. Рәхмәт бик зур. Синең тәҗрибәң дә бик зур бит инде һәм нинди итеп әле көчле дә, моңлы да тавышың белән нинди авыр җырлар башкарасың. Субханалла, машалла. Гөлназ, менә татар җыры синең күңел дәфтәреңдә нинди урын алып тора? Күңел дәфтәремдә иң зур урыннарның берсен алып тора, чөнки барыбер дә бик дәрәҗәле, бик күркәм шара дип әйтәсем килә һәм инде татар җырында безнең бик татар сәнгатен аңлый торган, белә торган, моңны аңлый торган тамашачы җыелган һәм шундый тамашачы алдында чыгыш ясау бигрәк тә зур бәхет. Зур бәхет, зур уңыш, зур дәрәҗә, шулай бит. Киләсе елда менә юбилейлар утаган әле безнең 30 елы, 35 елы көтөрәйме татар фестивале. Ничегрәк күз аллыйсың син аны Уфа шәһәрендә? Уфа шәһәрендә тагын да зуррак бинада дип, бәлким Уфа аренада булыр дип, менә шулайрак күз алдыма китерәм. Тагы да масштабрак дип. Миңа калса, бу инде кулларыннан килер. Алла берсе теләп калабыз. Татар җыры символ 1000 яшә. Котлыйбыз сине юбилеең белән. Татар җыры фестивале юбилей тамашасы кызганнан-кыза бара дуслар, яусызлыклап әйтеп китәм, чөнки Данир Сабиров, Данир Исламбай улы әле үзе яңа чыгышын башкарды. Канәгатьсезме? Аллага шөкер. Халык яхшы. Халык яхшы булгач, үземнең дә кәефем әйбәт. Жокымны туйдырып килгәнем. Йокысы туйса инде Данир Сабиров елмая, күңеле шат һәм аның кәефе яхшы булсын өчен, аның янәшәсендә яхшы кәефле кешеләр булырга тиеш, шулай бит яхшы энергетикалы. Минем янәшәдә аның кәефе һәрвакыт яхшы. Конечно, обязательно шулай булырга тиеш. Күңелгә хуш килгән кешеләр булырга тиеш янда. Рәхмәт. Үзбәк башы белән татар җырына чакырылган. Татарстан Республикасының казарган артисты Данир Сабиров. Үч кат кием киеп чыккан бит сәхнәгә. Өшерсез дип уйладыгызмы, Данир Исламбай улы? Юк, әни киенеп йөрергә кушты. Салкын тигрә күрмә улым ди, шуңа күрә менә киендем әйбәтләп. Гомумән менә кешенең шундый киңәшләренә сез колак саласызмы, тыңлыйсызмы? Шулай ук әниегезнең, шулай ук тормыш иптәшегезнең, дусларыгызның, Данир. Тыңлыйсың инде, тыңламыйча кая барасың? Тыңларга теге бөтенесен үтим дигән сүз түгел, ну тыңлыйм. Күңелегез аркылы үзегез теге кешене тыңлый, безнеңчә шимдиләр бит. Әйе. Ярый, бүген без татар җырында, Данир, гомумән сезнең ничәнче тапкыр чыгышыгыз татар җыры фестивалендә? Үзбәк башым белән татар җырында ничәнче тапкыр микән мин.
Мен bilmeyim, sonamıyım da bir 5 naverna. O bik soң шақырдылар енді. Мені башта жыршыға санамадылар. Пародия ұстасы дейбірек қабыл еткендердір енді. Әлі тағын кім екен енді. Тұра бара міне наконец испатладым ішім білен. Sizin dərəcəniz artdı, demək, sizni onday şunday dərəcəli kişi proyektə çağırğaç. Sizin üçün нәрсә бирәсең менә шушы проектта катнашу? Данир. Ең рәхәт әйбер дүнияда біләсің нәрсә? Нәрсә? Аралашу. Менә аралашу бирә. Коллегалар белән күреп сөйләшеп алдык, рәхәтләнеп, шулай ук. Вот. Шунысы. Ярый, без сезне бик шатбыз, тагын бер тапкыр кабатлап әйтәм, үзебезнең Уфада, шушы фестивальдә күрүгә һәм киләсе татар җыры фестивальләрендә дә сезнең Казанда да, Уфада да чыгышларыгыз, Алла бирсә, гөрләп дәвам итсен. Берсен Ходай. Исәнлек, саулык барчабызга да. Татар җыры фестивале Уфа шәһәрендә гөрләп дәвам итә. Вадим Захаров әле шул хәтлек тагыда инде үзенең җылы энергетик сымыңлычлары белән куандырды тамашачыны. Гомумән Вадим Захаров өчен Татар җыры фестивале күңелендә, иҗатында нинди урын алып тора икән? Ну, мен белмидерим бит маршы татар җыры нәрсә икән. Мен беренче тапкыр чыгыш ясыйм шуннан да. Татар җырында инде. Ну, быел Уфадан башланды менә. Әле Казанда буласы бар диләр, Мәскәүгә чакырдылар, шулай ук чыгыш ясарга. Ну, нәрсә белән истә калар шу Уфаның тамашачысының энергетикасы белән, аларның хәйр фатихасы белән истә калачак. Һәм инде калган шәһәрләрдә уңышлы чыгышлар, шулай ук җылы алкышлар сезне озата барсын дигән ышанычта калабыз. Татар җыры 1000 яшә. Сезне әле тагын татар җырының 50 яшьлек юбилеенда да күрергә насыйп булсын. Шулай булсын, рәхмәт. Татарстанның халық артисті Вадим Захаров. Hörmətli tamaşaçılar, sertifikat tapşırığı özünün üçün davam etdi. Һәм инде шушы проектның оештыру мәсьәләләренә зур көч салган безнең иң көчле VIP-ар компаниясының генераль директоры, әлбәттә безнең яраткан Волонихин Павел Александр улы үзенең легендар тапочкаларында. Павел Александрович, как вам ваши новые тапочки? Вы же их поменяли на новый концертный сезон, так ведь? У меня таких тапочек, я же говорил вам, уже очень много, и я под настроение их подбираю, под костюм, под стиль. Но на самом деле хотел поздравить всех с наступающим Новым годом, наших зрителей, наших слушателей, наших телезрителей. И сказать, что вот такие знаковые события, как сегодняшний концерт, наша компания проводит его уже 8-й раз в городе Уфе. И очень приятно, что такой праздник находит отдачу у людей, у зрителей, все выходят довольные. Поэтому всем всего доброго, хорошего. И вы такой же всегда счастливый и довольный, и успешный, конечно же, потому что вы именно такие проекты, мне кажется, даже каждый проект вы проводите в тапочках, так ведь? Это только те проекты, которые вот здесь в сердце у меня, в душе, и которые успешно проходят. Если я буду не в тапочках, а в какой-то другой обуви, значит, что-то не то.
Сер итеп кенә тапшыру Татар җыры фестиваленә репортажны дәвам итә. Шул хәтле концертның һәрбер мизгеле тәмле, ямле, сыйфатлы. Шулай дип уйлыйм икән Рафис Калимуллин яңа гына чыгышын ясаган артист буларак. Миңа калса һәрбер артист үзенә бер төрле номер бүген алып килгән. Шуның өчен без бөтенебез дә аерылабыз. Безнең тамашачылар да әз генә аерыла. Бүген шушы тамашачыларны без берләштердек һәм инде алар без кайбер артистларны караган тамашачыларны үзебезгә яуладык дип әйтәсем килә һәм инде алмаштырдык әзрәк дип әйтәсем килә. Шуның өчен миңа калса һәрбер артист үзенә бер төрле феномен. Шуның өчен мин бүген килдем һәм нәрсә көттем, шуны алдым, әле күбрәк тә алдым дип әйтәсем килә. Чөнки Уфадагы тамашачы ул энергия бирә, ул зарядка бирә безгә. Уфадагы тамашачыларның алкышларын ишеткәннән соң без әле озак көннәр, озак атналар концертлар куеп, рәхәтләнеп, эйфорияда йөрибез. Шуның өчен мин энергия алдым. Димәк, Татар җыры Уфа шәһәрендә елда дәвам итсен, шулай бит. Нәкъ сезгә килеп заряд алып алыр өчен дип тә әйтергә кирәк. Миңа калса Татар җыры үзенә бер төрле ул бренд дип әйтик әле. Менә ул бренд дигән сүз бар бит инде, аны һәрберебез беләбез. Ул бренд аны берничек тә төгәлләргә, аны теге бетергә ярамый. Аны һәр елны теге ул Татар җырын ясап тора кирәк, чөнки иң матур номерлар, иң матур оештыру дип әйтәсем килә. Ул ничектер зур бәйрәм кебек уза. Ну, тамашачылар булмаса, ул бәйрәмне оештырып булмый. Шуның өчен аның хөрмәтле тамашачылар, бу бәйрәмне оештыру өчен сез кирәк һәм сезнең алкышларыгыз, сезнең бәягез кирәк безгә. Сер итеп кенә тапшыруы Татар җыры фестивалендә эшен дәвам итә. Үзем дә шул хәтле дулкынланып, шаккатып, хайран калып, һәрбер артистның чыгышыннан соң булган алкышларга хисләнеп, мин эшемне әле Рөстәм белән әңгәмәмне дәвам итәм. Рөстәм Асадуллин, сезнең каршыгызда. Хәерле кичләр, Рөстәм. Исәннәрмесез? Исәннәрмесез? Бик шатмын сезнең белән танышуыма, чөнки беренче тапкыр сезне шушылай менә теге тереләй күрәм, тереләй тыңладым. Бу хәтлек мәхәббәтне, алкышларны ничек яулап ала алдыгыз сез шундый кыска вакыт эчендә? Кем белгән инде аны? Менә мин үземнең чын күңелдән прям җырлыйм, тамашачыма бөтен серемне ачам, шуңа күрәдер инде. Татар җырында бүген сезнең чыгышыгыз нәрсәсе белән аерылып торды башка чыгышларыгыздан? Чыгыш ясаган сайын мин прям гел шаккатам, гел шулай каршы җылы каршы алалар инде. Прям мин гел шаккатып торам инде менә. Һәм бит әле сезне шушы проектка чакыру ул шулай ук сезгә зур дәрәҗә һәм уңыш өсти бит. Шуңа күрә бу проектка сезнең бәлки теләкләрегез дә бардыр. Татар җыры фестиваленә юбилей уңаеннан нинди теләкләр яңгыратыр идегез? Татар җыры яшәсен, татар теле яшәсен, татар милләте яшәсен. Шулай итеп бергәләшеп яшәргә насип булсын. Ура! Хөрмәтле тамашачылар, Сәйдә әле Татар җыры фестивалендә яңа гына үзенең чыгышын башкарды. Сәйдә, шушындый фестивальләрдә, гомумән менә безнең Башкортстаныбызда яңа чыгыш ясау ничегрәк бүген бирелде? Ну, мен аны беренче тапкыр гына әйтмим. Башкортстандагы тамашачы гел аерыла. Алар сиңа кычкыралар, күбрәк алкышлыйлар. Шуңа күрә мин бик яратам Башкортстанда чыгышлар ясарга. Чөнки чыннан да безнең тамашачыдан аерыла. Син бит инде бик күп фестивальләрдә, дөнья күләм фестивальләрдә, конкурсларда катнашып чыгыш ясаган кеше буларак, менә Татар җыры фестиваленең дәрәҗәсе синең өчен нинди ул? Татар җырының дәрәҗәсе? Беләсезме, менә миңа калса безгә бер адым гына җитми, аны голос шоу итеп ясарга. Әйе, шуңа
татар җыры аның инде тарихы бар. Шуңа бу бик мөһим һәм көтеп алынган фестиваль ел буе, чөнки монда танылган, таныш булмаган да, как восходящие звезды диябез инде, чыгыш ясый, үзләренең чыгыш ясый һәм премияларын ала, статуэткаларын. Шуңа монда һәрбер җырчыга катнашу татар җыры фестивалендә ул зур дәрәҗә. Татар җыры фестивале дусларым чынлап та һәр буынга охшашлы, күңеленә ятышлы җырчыларны бер майданга җыеп, шундый матур, көчле бай рухи азык бүләк итә торган тантана. Юкка гына аны ел вакыйгасы дип әйтмиләр. Шуңа күрә татар җыры мәңге яшәсен һәм инде безнең Уфа сәхнәләрендә дә тагы да матур үзенең проектлары белән балкысын. Туган тел телеканалында сөртеп кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Инде татар җыры фестивале шундый үзенең сыйфатлы концерты белән куандыра тамашачыны. Әле менә шушындый бик тә матур да, ягымлы да һәм инде тәмле чыгышы белән Альберт Вәлиуллин куандырды Уфа тамашасын. Сәлам беренчедән, Альберт. Хәйрле кичләр сезгә. Сез Уфада бит әле теге яңа гына күренеп кенә киләсез, танылып кына киләсез Башкортстан тамашасына, шулай бит, тамашачысына. Ну, яңа гына дип әйтә алмас идем. Мин инде узган елдан төгәл иттереп, һәрбер барлык концертларда катнашырга тырышамын. Кызганычка каршы әле туган тел концертларында катнашкан юк. Бәлкем алар бер салат ләсә, аларда да Насыйп булсын, насыйп булсын. Әйе, бүген инде сүз әлбәттә шушы фестивальнең дәрәҗәсе. Шушы фестивальнең һәрбер безнең татар башкорт милләте яшәгән урыннардагы шушы кешеләрнең йөрәк урынында, йөрәкләрендә нинди урын ала? Артистларыбызның бит инде шулай ук иҗатында, тормышында нинди бер урын ала. Шушы татар җыры фестивале дигәч, Альберт Вәлиуллинга нәрсә күз алдына килә икән гомумән? Ул инде әлбәттә татар җыры фестивале, аның бит инде исеме генә түгел. Ул татар җыры фестивалендә катнашкан барлык җырчыларны беренчедән инде тамашачы халык сайлый. Җырларга микән, юк микән, инде аларга аеруча бик зур олы рәхмәтләремне белдерәсем килә. Инде менә шу тантаналы, инде гасырның шириге юбилей бит инде, зур юбилей. Шундый чараларда катнашырга мөмкинчелек биргәне өчен зур рәхмәт минем яраткан томашачыма. Татар җыры фестивале 25 еллык юбилейын Уфада гөрләтә. Һәм инде шулай гөрләтә әле дәррәү кыздырды тамашачыларны янәдән Илнат Фархуллин. Сәлам, Илнат. Хәерле кичләр барыгызга да. Без сине әле бу бүләгең белән дә котлыйбыз, чөнки бу сиңенә лаек булдың. Бүген 6 җырчыдан Роксана радиосы дулкыннарында безнең уздырылган тавыш бирү нәтиҗәсендә син инде иң күп тавыш җыючы җырчы булдың һәм инде без сине шушы уңышың белән дә котлыйбыз. Зур рәхмәт. Илнат Фархуллинның татар җырына булган мөнәсәбәте. Минем мөнәсәбәт 3нче ел татар җырында катнашам, Аллага шөкер. Кайчандар балачак хыялы булса, телевизор артында гына дәресләрне әзерләп бетергәч, легендар артистларны карап утырган вакыттан соң, инде менә ничә еллардан соң, хәзер бүгенге көндә үзем 3нче тапкыр чыгыш ясыйм татар җырына. Шуңа күрә барлык организаторларга зур рәхмәт, Роксана радиосына зур рәхмәт. Чөнки безне берләштерә ала бары тик сәнгать һәм дин. Шуңа күрә Уфа тамашачысы инде ул круто.
И сен тоже крутой. Рәхмәт, татар җыры. Тагы да котлыйбыз юбилейың белән. Илнат Фархуллин булды сезнең кашыгызда үзенең бүләкләре белән. Зур рәхмәт. Бик рәхмәт сезгә. Знаю, рәхмәт. Рәхмәт, Уфа! Знаю, я не знаю. Bizim yapılarımız sizinle. Башкортстандан һәм Татарстанның атказанан артисты Йөркә. Аман, Hörmətli tamaşaçılar, Sirtip Kanal Topçuluğu sizin için devam ete. Hamide Татар җыры фестивалінің алыштыргысыз иң көчле, мега көчле дип әйтергә мин алып барышлар. Чөнки минем өчен Татар җырыны дисәләр, әйме минем өчен ассоциация у менә шушы алып барышлар. Айрат Ильясов, Гөлназ Сафарова, Хамиде Рамил Шарафиев. Беренчедә алып барышлар. Хәерле сәгатьтә, хәерле кичләр дип яшәм мин. Хәерле кичләр, исәнмесез? Исәнмесез. Барыгызга да. Сез Уфада да шулай ук 8-нче тапкыр алып барасыздыр бу проектны дип уйлыйм мин, әйме. 25 еллыгы инде гомумән булса, Уфада да шулай ук һәр елны алып барасызмы? Ой, мин дөресен әйткәндә хәзер. Гөлназ точно. Biz sonlar bile başımızı katırmayız. 8-nче тапкырмы, 17-нче тапкырмы, әйме. Ел сайын киләбез, без беләбез, бу шундый матур традиция. Елына бер тапкыр татар җыры Казан алдыннан Уфа белән очрашу, гала концертны күрсәтү һәм башка елларда татар җыры премиясенә ия булуга килгән җырчыларны менә тамашачыга тәкъдим итеп. Без шундый яратабыз. Без һәрвакыт киләбез, Уфа дип яратам. Уфа чылы, Уфа нурлы, Уфа рәхәт диләр һәрберсе. Һәм менә аерылатыр бит сезгә Казанда уздыру бу фестивальне һәм Уфада. Нәрсәсе белән аерыла сезнең өчен, Рамил? Залның энергетикасыннан тора, тамашачыдан тора. Җитмәсә әлеге Уфа ягы миңа да ул ничектер бер туган як дисәм дә ялгыш булмас, чөнки минем әнием шушы яктан. Мин монда барыбер нинди дә булса туганлык җепләрен дә бер ныгытыр өчен дип киләм монда. Рәхәт яклар. Әйдәгез, Рамилгә Уфадан килен табып бирәбез. Рәхмәт. Әни шул яктан буга җиткән. Булай да кунакка еш кайткалыйбыз, ерак. Ярый, монсаның бу мәсьәлә шишелер. Татар җыры фестиваленең әһәмияте гомумән татар сәнгатенә ничек сезнең фикерегез Айрат бу турыда? Бу сорауга безнең Гөлназ җавап бирергә ярата. Айда Гөлназ. Юк, мин шуны әйтәсем килә. Ну, җыр, әйме, җыр. Ул татар телен һәм милләтен яшәтүче зур бер фактор булып тора, шулай бит. Хәтта менә мин шуны әйтә алам, татар җырын карарга диеп, Казанга, башка шәһәрләрдән, башка төбәкләрдән дә киләләр. Илләрдән дә дип әйтсәк тә була. Чөнки дөрестән дә менә дәвам итеп кенә әйтәм, безнең танышлар арасында Үзбекстаннан һәм Казахстаннан килгән дусларыбыз бар. Ул теге белмим мин Владивосток якларын мин аны чит төбәк дип әйтә алам, чөнки аннан килүеген ул бер көн килергә кирәк. Шуңа күрә чит илләрдән килүче кешеләребез бар, Америкада яшәүче дусларыбыз бар. Ел саен киләләр, ләкин инде санкциялар ни аркасында үзегез беләсез килми. Короче, килеп җитә алмый. Ләкин карый, ләкин барыбер бит туры трансляция. Барыбер дә менә җырны яраткан кеше, татар җырын яраткан кеше, ул ничек тә булса барыбер дә юлларын таба, тегеннән карый, моннан карый, килә. Чөнки, ну, бар безнең шундый кан хәтере дигән әйбер, хәтта телне белмәүчеләр дә аның теге әби бабаларына аша шушы татар җырына тартыла. Кан хәтерен алдап булмый. Минем әнинең яраткан сүзе бар. Кан тартмаса да жан тартады. Менә шул жан тарту безне яшәтә дә инде. Татар җыры беренче тапкыр килдек, Нефтекамскидан килдек. Улым Рөстәм подарок итте, билет безгә. Ул үзе монда эшли. Нык шәп. Бигрәк тә Кагировны күрергә килдем. Үзебезнең як бит.
Татар җыры фестивале инде дусларым шул хәтле кызганнан кыза бара сезнең каршыгызда үзебезнең горурлыгыбыз Башкортстан Республикасының атказанган Татарстан Республикасының халык артисты Филус Каһиров. Сәлам, хәерле кичләр. Сәлам, хәзер әйтеп тә бетерерлек түгел инде, әйме? Бу исемнәрне. Yo, мин әле көтәм Башкортстаныбыз яңа халык исеме дә бирер дип син чөнки лаек. Эшләргә кирәк. Иң мөһиме, ул исемнәр дөресен әйткәндә сәхнәдән җырламый, барыбер сәхнәгә чыккач җырчы үзе җырларга тиеш, әйбит. Шуңа күрә халыкка хезмәт итәргә кирәк, сәнгатькә хезмәт итәргә кирәк. Аннан аның исемнәре Алла бирсә булыр. Шундый дәрәҗәле җырчының тормышында шундый дәрәҗәле проект нинди урын алып тора икән? Татар җыры синең өчен нәрсә ул, Филис? Минем өчен инде ул балачактан Татар җыры фестивален бит инде аның кассеталары чыккан сайын, ел сайын алып, андагы мәртәбәле артистларның чыгышларын карап, җырларын тыңлап, өйрәнеп шушы җырларны җырчы булгач инде ул теге балачактан җырлап үскәч, яңа битараф була алмыйсың. Шуңа күрә ел сайын көтеп алына торган менә шушы бер зур бәйрәм иде инде. Шуны караганда, бигрәк тә бит аны шул Казанда пирамида концертлар залында куялар иде ул концертны һәм шушы мөхиттә булган кебек була идем. Менә бөтен артистлар бер концертта минем өчен менә зур бәйрәм иде, җыр бәйрәм иде. Һәм син үзең дә хәзер Аллага шөкер шушы. Хәзер үсеп җиткәч дигәндәй инде бераз танылу алгач дигәндәй менә шушы концертта үзем катнашам. Шуңа күрә татар җырына минем күңелем битараф була алмый. Шуңа күрә миңа монда теге ничек дип әйтәм, балачак хатирәләрен яңарта торган бер фестиваль. Татар җыры фестивале дигәч, бу масштаблы проект инде әлбәттә Ринат Рахматуллинның чыгышы, ул инде булырга тиеш дигән шундый хисләр тантана итә минем күңелдә, чөнки Ринат абый, сез инде бу грандиоз чарада беренче генә чыгышсыз түгел, әйме сез? Сез һәр даим татар җырында чыгыш ясыйсыз шикелле истә калган минем. Инде бу санап әйтә алмыйм инде. Һәр вакытта мин шушы татар җырында катнашам. Менә бүген дә Аллага шөкер килдем. Операциядан булса да килдем. Операциялар кичереп тә шушы татар җыры бит инде бер генә була бит инде. Җылга бер тапкыр була торган чара, шуңа күрә дә мин бүген катнашырга тиеш дип үземне алып килдем бүген монда. Димәк, сезнең бу татар җырына шулай ук яхшы мөнәсәбәтегез, шулай бит хөрмәтегез. Хөрмәт итәм мин татар җырын, чөнки потому что ничек дип әйтәсем килә, татар җырының җырчыларын халык билгели бит инде. Тамашачы билгели. Шуңа күрә тамашачыга рәхмәт. Мин дә шушы җырчылар рәтендә Аллага шөкер бүген катнашам. Мин ничекләр в строю, мин строю да. Шуңа күрә татар җырына рәхмәт. Мәңге үлмәс татар җыры. Это просто супер. Ринат абый, сезнең тормышыгыздагы вакыйгалар артыннан әймәттәге кабышта күзәтеп тә өлгермибез. Инде сынау артыннан сынау, шулай уңышлы, бәхетле мизгелләрдә әле тагын сәламәтлегез кушап киткәнделәр. Хәлләрегез бүгенге көндә ничек? Аллаһ Тәгалә шуның кадәр мин беренчедән әйтәсем килә, шул кадәр сынаулар үттем мин. Аны белмим инде, аны сөйләп тә тормыш китабы менә дөрестән дә тормыш китабы күп сынау инде хәзер Шираттагы сынау миңа операция булды. Уфа концертыннан соң дип әйтергә кирәк. Уфа концертларыннан соң инде дә менә үт куыгыннан таш алдылар. Шуңа күрә приступлар булды инде, авыр хәлдә булды. Шуңа күрә әйтәсем килә, Аллаһ Тәгалә миңа бирә дә. Но мин Аллаһ Тәгаләнең яраткан бәндәсе. Шуңа күрә дә мин инде рәхмәтле Аллаһ Тәгаләмә һаман да шушы һаваны суап, шушы җирдән атлап, шушы дөньямда яшәгәнемә мин шатланам. Рәхмәт әйтәм Аллаһ Тәгаләмә. Амин. Амин. Без дә шатланабыз инде әлбәттә сезнең шушындый сынауларны теге русча әйткәндә достойно, әйме гадел итеп, намуслы итеп, көчле итеп, шулай ук Аллаһ Тәгаләгә бик мөһим мизгелләр рәхмәтле булып җиңеп чыкканыгызга һәм киләчәктә сезне Ринат абый матур, күңелле, иманлы, җиңел тормышлар көтсен ала бирсен. Роза, рәхмәт сезгә дә уңышлар, тамашачыларга инде бәхетле яңа еллар теләп. Сәнлек, саулык теләп, кайгы хәсрәт күрмичә, бу дөньяда иң бәхетле җаннар булып яшәүләрен теләп калам. Рәхмәт сезгә тамашачыларым.
Hörmətli tamaşaçılar, şulay итеп безнең Яшьләр сараенда Татар җыры фестиваленең 25 яшьлек юбилей тантанасы. Котлыйбыз. Котлыйбыз. Чынлап та Татар фестивале әле киләчәк елларда да шулай бер майданга бик көчле популяр җырчыларны гына түгел, ә инде яңа гына адымнарын ясый башлаган, шулай ук сәләтле җырчыларны бергә җыеп, матур җыр бәйрәме оештырып һәм иң мөһиме тамашачыларга матур бәйрәмнәр уздыру ел вакыйгасын һәр елны дәвам итсен, бүләк итсен дусларым. Һәм инде сер типкән тапшыруның авторы һәм алып баручысы мин Роза Хәйруллина шушы мизгелләрдә сезнең белән сау булашам. Төгәл бер генә атнага исән-имин булыгыз. Җыр-моң белән һәр вакыт бергә атлагыз дусларым.